Сибай һөнәрселәр калаһы был дәрәҗәгә Өфөнең ия булган икенче кала ул. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсем Әштанова. Программабызның кунагы Агыйдел башкорт художестволы кәсепләре предприятие генераль директоры, Бөтә дөнья һөнәрселәр советы агзаһы Гүзәл Кәримова. Һаумыгыз. Хәерле көн. Гүзәл Михайловна, шулай итеп, Өфөнән һуң икенче булып Сибай калаһы Башкортстанда гына түгел, хәтта Россия киңлегендә һөнәрселәр калаһы исеменә лаек булды. Нинди осталыктары баһаланды? Был байрам тәвәйтегенде. Байрам сынапты һөнәрселәр. Был исем Сибай калаһына бик зур бүләк булды, чөнки былтыр улар 70 еллык юбилей билдәләнә. Һәм дөнья буйлап 81-нче кала Сибай. Европа буйлап 9-нчы кала, Россия буйлап 2-нче кала. Ысынлап та моны зур исемгә лаек булдылар. Һәм был исемде алуда Сибайда эшләгән 100-гә якын һөнәрмәндең был зур баһаһы. Чөнки әгәр улар ошондай исем алуга үзләренең көчләрен алмаһалар, был исемде алып та булмас иде. Әлбәттә. Шуның өчен иң тәүдә менә форсаттан, мөмкинлектән файдаланып, мин Сибай калаһында кул эшләре менән шөгыльләнүче осталарга зур рәхмәт сүзләремне җиткерәм. Һәм уларга артабанда иҗади уңышларны теләп калам, чөнки хәзер куйган талаптарды үтәргә кирәк һәм дөнья кимәленә сыгарлык, матур иҗади эшләрне сыгарыр кирәк. Әле үк сыктык дөнья кимәленә, шулай бит. Һөнәрселәрнең нинди осталыктары шулай да моны хукландырды һәм ошо калага статус бирелек дәрәҗәгә лаек дип баһаланды. Ике направление буенча, ул таш эшкәртү буенча һәм башкорт милли бидәүестәрен эшләү буенча. Ике направление буенча Сибай калаһы ошо исемгә лаек булды. 2 сентябрьдә әле гаризаны тапшырган вакытта таш эшкәртү номинациясы гына карала иде. Димәк, тагы бер номинация өстәлде. Ысынлап та мин һәр вакыт телгә алып үтәм, безнең халкыбызның, милләтебезнең осталарының береһе Асия Султановнаның эшләре безнең жюри агзаларын хайран итте барыһында. Һәм борындан килгән был безнең һөнәрселекте улар зур баһага куйды. Һәм ике юнәлеш буенча Сибай калаһының һөнәрмәндәренә был исем бирелде. Улар был баһага лаек, ысынлап та. Таш эшкәртү эшенә килгәндә? Таш эшкәртү ысынлап та без бит инде Сибайды ул яшмәнең баш калаһы дип әйтәбез. Хәтта Рәсәйнең яшмә ташының баш калаһы дип тә әйтергә мөмкин. Чөнки бер генә калала Сибайда 10-га якын мастерской бар, производство. Бәләкәй генә калала? Әйе. Исәпләп караган. Ул Россия кимәлендә бундай уникаль күренеш Сибайда гына дип әйтеп була. Һәм таш эшкәртү эше был калала төптән өйрәнелә, чөнки Сибайда күп профильле политехник колледж бар. Кадрдар был техникумда әзерләнелә һәм ошо мастерскойларга әйтәйек инде белгечләр әзерләнә. Был төп критерий, чөнки уку йорты булырга тиеш. Сибай барлык критерийлар буенча тап килде. Тагын нимә әйтеп үтәргә теләйм, халыктың һөнәрмәндәрнең бердәм булуы, төрле байрамнарда уңышлы чыгыш яһавы, әлбәттә безнең жюри агзаларын хукландырды һәм артабанда халыкара кимәлгә чыгыр өчен был безгә зур бер ынтылыш кына. Гүзәл Михайловна, бына һез әйтәһегез, сынапта Сибайда шундай уникаль таш эшкәртү техникаһы бар һәм ул хәтта Рәсәйдә танылган дип тә әйттегез. Шулай да нимәһе менән үзенчәлекле Сибай һөнәрчеләренең эшләре? Бәлки ниндидер
уникаль техникаһы барҙыр, бөтә дөнья һөнәрселәр советын таң ҡалдырған, нимәһенең ул үзенсәлекле? Мәгълүм булуынса, Сибай осталары әлеге көнгә тиклем Флорентия техникаһы менән таш эшкәрттеләр бит инде, һәм быелгы инвест сабан төсектәрендә үткән стратегик сессия үткәс, улар башкорт мозаикаһы техникаһын патент алу буенча үзләрен тагыла күрһәттеләр. Ысынлап та үзебезнең башкорт мозаикаһы техникаһын бар икәнен улар тагыла исбатланылар. Һәм жюри агзаларын ошо техниканың алымдары нык кызыксындырды. Чөнки осталарның эшләре дөнья буйлап тарала, күп заказлар алалар улар, һәм бер тәкъдимдә булды. Күбеһенчә бит инде таштан картиналар улар яһайлар, билдәле рәссамнарның эшләрен кабатлайлар. Һәм менә бер тәкъдим буенча туристлар һатып алырлык таштан эшләнелгән сувенирлар. Кәрәклеген улар әйттеләр, һәм был юсыкта безнең осталар эштә башланылар. Безгә инде фотолар да ебәрәләр, баһалама бирегез дип тә әйтәләр. Димәк, әлеге вакытта менә Сибай осталарына эш бар. Был юсыкта үзләрен тагыла улар күрһәтә алалар. Гүзәл Мидхәтовна, бына Өфе ошо дәрәҗәгә ия булды, Сибай шулай ук уның артынса был дәрәҗәгә ия булды. Рәсәйдә беренчеләрдән булып был ике кала. Безнең калаларга был дәрәҗә ул нимә бирә? Иң тәүге нәүбәттә без бит инде әлеге вакытта креатив индустрия, иҗади индустрия темаһын нык күтәреп алдык. Ысынлап та иҗади яктан үсеш алынган калалар Башкортстанда күп. Әмма иң тәүгеләрдән булып ул Өфе булды, хәзер Сибай булды бит инде. Иҗади индустрияга караган калаларның икътисади яктан үсеше күтәреләсәк, буны безнең җитәкчеләр аңлайлар, һәм был юсыкта программалар безнең әлеге вакытта кабул ителә. Шуның өчен иҗади продукт тудырган һәр белгес, шулай ук производствола эшләгән кешеләр дә был юсыктан ниндәйдер льготалар, субсидиялар да аласак. Шуның өчен үсеш бар, һәм без дөрес был юсыкта барабыз дип мин уйлыйм. Һәм киләсәктә иҗади продукт ул туризм менән нык бәйле. Шуның өчен туризмның үсешен теләйбез. Без инде үз сиратында уларга кәрәкле безнең республикабызны күрһәткән, шулай ук Өфе, Сибай калаһын күрһәткән сувенирлар җитештерергә тиешбез. Чөнки һәрбер турист ул үзенең тәэсираттарын, бит инде хисләрен барыбер дә ошо сувенир менән алып кайтып китәргә тиеш. Бына хәзер льготалар, ташымалар турында әйттегез. Беләбез, Башкортстанда ошо һөнәрчелек тармагына, креатив индустрияларга зур игътибар бүленә. Әле үк улар ниндидер башка ташламалар менән файдалана аламы һөнәрчеләр? Әлеге вакытта безнең туризм һәм эшкуарлык министрлыгы тарафыннан креатив өлкә тармагына әлеге вакытта туризм һәм эшкуарлык министрлыгы был тармакты алып бара, һәм әйтеп белүебезчә, хатта республикала шундай һөнәрмәннәр картаһы булдырылды. Әйтәйек, Өфе калаһы ул таш һырлау буенча, агас һырлау эше буенча билдәле булса, Сибай калаһы хәзер безнең милли бидәүстәр эшләү үзәге буласак бит инде. Миякә районы безнең Асалы Балас буенча үзен таныта ала. Тиздән безнең Шишмә районына киез эше буенча үзен күрһәтәсәк, бына яйлап кына Башкортстанның ошондай һөнәрмәннәр картаһы
булдырыласак. Һәм был туризмның үсешенә зур бер этәргес. Һәм һөнәрсезлектең үсешенә лә шулай бит. Әйе. Без тапшыру вакытында беренче тапкыр кабатланып, Россиядә Башкортстан тәүгеләрдән булып ошо дәрәҗәгә лаек булды дип, Россиянең башка калалары безнең арттан иярергә теләйме? Әйе, әлеге вакытта без Республика Алтайдан, Горно-Алтайск калаһыннан гариза кабул иттек. Шулай ук Дагестан Республикаһының Кубачи дигән авылынан шулай ук теләк белдерелде. Мин үлем Рәсәйдә ошондай исемгә лаек авылдар, каласыктар, калалар улар бихисап. Мин ни өчен авылдар дип тә әйтеп үтим. Димәк, авылдар да бу дәрәҗәгә ия була ала. Әйе, Кытайда 4-кә якын 4 авыл ошондай исемгә лаек, чөнки күбеһенчә безнең осталар ул авылда яшәйдер, авылда туган осталар һәм Традицияларны саклаусылар шулай әйе, бит. һәм туризмның үсешенә дә бу зур тәэсир итәсәк, чөнки әйтәйек, Гафури районы Сәйд Баба авылында яшәүче осталарны барып күрергә теләһәк, был авылда шулай ук асалы балас эше буенча үзләрен күрсәтә алалар. Әйтәһем килә, безнең республикабызның авылдары ла шулай ук теләк белдереп, гариза язып, зур эш башкару алдында торалар. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгезгә һәм әлбиттә республиканың һөнәрчеләренә зур уңышлар теләйбез. Бәлки киләчәктә сынлап та һәр әйткәнсә, безнең республиканың авылдары ла һөнәрчеләр авылы дигән зур мактаулы исемгә лаек булыр. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы Агыйдел Башкорт художестволы кәсепләре предприятие генераль директоры, Бөтә дөнья һөнәрчеләр советы әгъзасы Гүзәл Кәримова булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.